Сәмрухта Раушан. Сәлам сезгә, дуслар. Иң шәп алан, сиз артта калма. Дисез Сәләт Раушан. Biz Сәләт Раушан ваҗитләре. Мин Игорь һәм мин Сәләттә инде 2011-дән. Мин Фәнил һәм мин 2012-дән. Мин Гөлдәния һәм мин 2013-тән. 2017 елда безне бер алан берләштерде. Ул Сәләт Раушан. Аның тарихы инде 1994 елдан бирле үзешен алып бара һәм аның шундый төп фишкасы ул да булса Татарстан һәм регион күләм иң зур һәм көчле олимпиадниклар белән эшләү. Быел аланда 180 бала һәм 16 әйдаман ял итте. Әйдаманнар ял итмәде, алар эшләде. Бездә үзенчәлекләр эшләү генә түгел. Бездә 200-дән артык үзенчәлек. Иң шәп алан ул Сәләт аламы. Хәерле көн, Сәләт аламы. Biz aznaqay, var şulay biz aznaqay, biz aznaqay, sen bizga yomay. Мен Диляра Сабитова, Сәләттә 2007 елдан. Мен Дилән Югматуллина, Сәләттә 2012 елдан. Безнең аланда 53 бала ял итә. Аларның үзенчәлекләре: беренчесе төп тематикасы челлендж, икенчесе Азнакай рекордлар китабы һәм өченчесе Алтын лачын премиясе. Балаларга иң ошаган чара ул үзләре үткәргән чаралар. Мәсәлән, җырлый хәле һәм импровизация чаралары. Иң шәп алан Азнакай, бу бит иң тәкә алан, әйе Сәләт Азнакай, бу бит иң тәкә алан, әйе Сәләт Азнакай, бу бит иң тәкә алан, Азнакай. Сәләт санап иң шәп алан. Мин Ләйсән Сабитова һәм мин Сәләттә 2006 елдан. Мин Ләйсән Гатауллина һәм мин Сәләттә 2011 елдан. Гадәттәгечә, безнең аланда егетләр саны кызлардан караганда күбрәк. Нәкъ безнең аланда 80-гә якын программист-шахматист, программист-футболист, программист КВНчы, хәтта программист аниме яратучы бала ял итә. Кичкә әйдаман, Евровидение, фәннәр фестивале Һәм төрле IT контестлар уздырыла. Иң матур кызлар, хей, текә егетләр, хей, без бергә узса да сәгатьләр, көннәр, айлар, булсан син сәлкеш яки әйдаман, күтәр кулларны өскә, без бит Сәләт санак. Сәлам. Без Сәләт Диләр каласы. Мин Диләр Халитова, Сәләттә 2012 елдан. Мин Дамир Гарифуллин һәм мин Сәләттә 2010 елдан. Безнең аланыбызда 80-дән артык бала ял итә. Безнең аланыбызның төп үзенчәлеге без хуҗалар. Иң шәп алан ул Раушан. Бөгелмә. Диләр каласы. Сәләт Диләр каласы, монда мәңге каласы, бердәмлектә көч безне сәламлибез без сезне. Biz Сәләт Самара һәм дә инде Сәләт Иске Казан аланнарыннан. Мин Булат Вәлиуллин, Сәләттә 2011 елдан. Мин Тимур Назаров, Сәләттә 2014 елдан. Сәләт Самар аланында 73 бала ял итте. Иске Казанда 53. Сәләт Самар аланы бик үзенчәлекле. Беренчедән без иң яшь алан. Икенчедән безнең тематикабыз бик тә кызыклы. Ул галәм. Иске Казанда иң җылы атмосфера һәм тарихи байлык. Иң шәп алан ул. Бәлки Сәләт Самара, Бәлки Иске Казан ә бәлки икесе дә. нәкъ шулай.